Гадула Тукай, жер якысы, кырга кардан, юргая булган, жер язга чаклы, уйкуга талган. Ултырмас йоклар, кышлар үтмешә, келбладан кошлар, кайтап җитмешә. Язның айлары, апрель майлары, бик матур сызлык, аткан таңнары. Урман шаулавы, кошлар сайравы, күкләр күкрәве, яңгыр аннары. Көн саен, кояш нурында, анан соң тагын, төштә чиктендә. Бу хәлләр җиргә, барчасы бергә. Калган тик инде төштә күрергә. Җир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта үтсәң кыш.